Юлдыбай ауыл советында бүгінгі күндә бердән-бер бөйек ватан һугышы ветераны гына торып калган. Ибраһим авылында яшәүче Тимербулат Әбүбәкир улы Юсупбаев һугыш елдары хакында артык һөйләргә яратмай. Бүген уны байрам мәле менән тәбрикләп килгән кунактар арасында район мәдәният бүлеге итәкчесе Рәмзия Хөснуллина, Юлдыбай авыл биләмәһе хакимияте башлыгы Ригат Казбаковтар бар ине. Ветеранга бүләктәр, күстәнәстәр менән бер рәттә район хакимияте башлыгы, республика башлыгы исеменнән котлау сәламнәре лә иткерелде. Сезгә тәрән рәхмәтебезне белдерәбез. Кадерле ветерандар, ватаныбызның азатлыгын һәм буйындырыклыгын һаклап калдыгыз. Емерек хәлдә калган илдәрне күтәрдегез. Намыслы хезмәт иттегез. Лаеклы балалар, яндәр һәм бүләләр тәрбияләнегез. Иңүчләр буынның хәрби батырлыгы һәм фидакар хезмәте һәр сак безнең рәхмәтле хәтердә һакланыр. Шулай ук бүгенге матур көндә Юлдыбай авыл биләмәһенең Яңы Хвалын утарында еңү көненә арналган байрам саралары булып узды. Тәү башлап сарала катнашучылар урам буенда урынлашкан обелискка сәскәләр һалдылар. Бөек ватан һугышы ветерандарын искә алгандан һуң инәй улатайдар урындагы мәдәният усагына юл алдылар. Байрам концерты уның артынса оештырылган сәй өстәле артында йыелып, ата-бабаларын, агаларын, апайдарын, әсәләрен, олы инәйләрен һәм улатайдарын тагы бер искә алды кунактар.